Исәнмесез, эфирда Татарстан хәбәрләре. Бүгенге яңалыкларны мин Айгөл Бәдретдинова җиткерермен. Чыгарылыш башында ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларга күзәтү ясыйк. 1996 елның 4 июнендә Казанга Михаил Горбачев килгән. Ул Россия президенты вазифасына кандидат буларак Дәүләт советында чыгыш ясый. Монда ул үз программасы белән таныштыра. Гомумән ул чакта Михаил Горбачев Идел буе төбәкләренә сәфәр кылган. Татарстанга кадәр Самара, Оренбург, Екатеринбургта була, Казаннан соң Уфага юл тоткан. 1998 елның бу көнендә Казанда беренче мәртәбә Нәүрүз театр фестивале үткән. Аңар тәүге тапкыр 1989 елда Алматада оештырыла. СССР таркалганнан соң бер ара уздырылмыйча тора. 1998 елда гына Татарстан тәкъдиме белән аны Казанда үткәргәннәр. Хәзер ул халыкара дәрәҗәгә ия. Актерлык һәм режиссерлык осталыгы, театр белеме һәм театр сәнгать өлкәсендә семинар һәм мастер-класслар үткәрелә. Хәзер бүгенге вакыйгаларга күчәбез. Электробусның тизлегендә сыный суның чисталыгында. Рөстәм Миннеханов эш сәфәре барышында кайсы социаль объектларда булды, нинди бәя бирде. Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Газобетон урынына кирпич. Газобетоннан без нешин башын тарттык. Усатканы күбрәк бирә. Салават күпер микрорайоны төзелешендә хәзер нинди яңа технологиялар кулланыла? Айзат Шаймарданов. Авылларга юллар бармы, юкмы? Монысы мөһим түгел, автолавкалар юлсызлыктан курыкмый. Сатып алучыга условияларын уңайлырак иттек. Сатучының үзенә. Авыл җирлекләрендә заманча сәүдә итү машиналарын Алия Хайретдинова күреп кайтты. Саклану костюмы өчен 1 минут. Более 400 костюмов. Татарстан хезмәткәрләренә саклану костюмнары җитәме һәм аларны кайда ясыйлар? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Электробусында сынады яңа бассейн мөмкинлекләрендә күрде. Монда чемпионнар тәрбияләнәчәгенә ышанам, ди Рөстәм Миннеханов. Бүген президент ярышчалыга эшлекле сәфәре вакытында берничә урында булырга өлгерде. Мондагы яңа бассейн бер юлы 3 даты. ТАССРның 100, ярышчалының шәһәр статусы алуына 90, КАМАЗның 50 еллыгына багышлап юбилейный дип аталган. Бу электробусга иң заманча җиһаз урнаштырылган. Медиа-экран, Wi-Fi, климат-контроль, инновацияле техника энергияны да бик тиз җыя 10-15 минут эчендә. Сөйләп кенә калмыйлар, Рөстәм Миннехановны электробусга утырттылар да президентка ошады. 85 кеше сыйдырышлы, идәне тәбәнәк, мөмкинлеге чиклеләргә уңайлы. Супер. Хороший пролет. Очень плохой дизайнер сделал. Монысы инде яңа бассейн. Ул Татарстанда быел демография илкүләм проектының спорт яшәү нормасы федераль проекты буенча төзелгән иң зур объект. Монда чемпионнар тәрбияләнәчәк, ди Рөстәм Миннеханов. Хәзергеләр исә суны беренчеләрдән булып сыный. Изоляция вакытында күнегүләрне онлайн гына ясап ардык диләр. По воде соскучились, сейчас ждем, когда будут полноценные тренировки, чтобы вернуться в свою форму. 6 йөзү юлы 50 кешелек трибуна көненә 600 кеше шөгыльләнә ала. Бассейн мөмкинлеге чиклеләр өчен дә җайлаштырылган. Якын тирәдәге 2 мәктәпне көндезге физкультура дәресләре үткәрергә була. Шулай безнең спортсменнар шөгыльләнә алачак. Татарстан спорт объектлары саны буенча илдә иң көчле төбәкләрнең берсе. 11 меңнән артык корылма бар бездә. Бүген ачылганында кертеп 237 йөзү бассейны эшли. Объект стоит 277 миллионов. Больше половины этих средств – это средства федерального бюджета. Мы искренне благодарны федеральному правительству, Министерству спорта за ту поддержку, которая оказана нашей республике. Федераль җитәкчелек бүген үзе дә элемтәдә иде. Вице-премьер Чаллы халкын экран аша сәламләде. Я уверен, что там поплывут тысячи ребят. Шушы бассейнда меңләгән бала йөзеп китеп беренче рекордларын куячагына ышанам. Объект илкүләм проект буенча төзелде. Булар барысы да һәр кеше спорт белән шөгыльләнә алсын өчен эшләнә. Моннан тыш Чаллыда спорт һәм ял эшендә хезмәт итә торган Азатлык мәйданы яңартыла. Анысы инде республиканың уңайлы шәһәр мөхите программасы буенча җәяүлеләр һәм велосипедта йөрүчеләр өчен дә уңайлы итеп үзгәртелгән. Рөстәм Миннеханов барлык яңарышларны да уңай бәяләде. Яр Чаллыдан Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы.
Шулай туры килде кейинде иртәгедән Чаллы халкы бассейнга баралар, чөнки республикада аларны ашарга рөхсәт бирелде. Кешеләр социаль дистанцияны саклаган очракта. Иртәгедән Татарстанда муйча, мәчет һәм кайбер сәүдә үзәкләре дә эшли башлый. Документка премьер Алексей Песошин кул куйган. Мәчет чиркәүнең мәйданы 400 квадрат метрдан артмаганда һәр кешегә 4 квадрат метр мәйдан туры килергә тиеш. Зуррак ибадәтханәләргә бер юлы иң күбе 100 кеше кергә мөмкин, әлбәттә, перчатка һәм битлектән. Әлеге ачылган урыннарда саклык чараларын күрү бик мөһим, чөнки соңгы тәүлектә республикада тагын 51 кешегә COVID-19 диагнозы куелды. Барысы да башка кешеләр белән аралашу нәтиҗәсендә йоктыра. Бу юлы да ауруларның күбесе Казанда теркәлә, 26 очрак. Ауруларның 18-е табиб ярдәменә мохтаҗ, алар хәзер хастаханәдә. Соңгы тәүлектә тагын 139 кеше савыккан. Шулай итеп, Татарстанда әлеге диагноз куелган кешеләрнең саны 3402-гә җитте. Россия табиблары коронавирус йыктыра һәм үләтра. Табиблар үзләре ясаган хәтер исемлеге сайтында инде 350 мәрхүмнең фамилиясе урнаштырылган. Вирус йыктыру сәбәпләренең берсе итеп ил төбәкләрендә саклану чаралары җитмәүне атыйлар. Һәммәсендә дә җитештерү мәйданнарын вакытында көйләп кием тегүгә җайлый алмаганнар. Бездә мондый кытлык булмасын өчен нәрсә эшләнә? Рания Абдрахманова тулырак. Костюмов катастрофически не хватает. Спирт белән эшкәрткәннән соң аларны кабат файдаланабыз ди Черкесск шәһәре фельдшеры. Илдә мондый мөрәҗәгатьләрне социаль челтәрләрдә даими очратырга мөмкин. Иң танылганы Питер табибларыныкы. Средств защиты у нас нет. То, что вы идете на нас, это не средство защиты от вирусной инфекции. Саклану чаралары җитмәү Россиядә табибларның вирус йыктырып үлеменә китерә. Бүген медицина хезмәткәрләре ковидтан үлүче хезмәттәшләренә багышлап хәтер исемлеге сайтын булдырган. Анда инде 350 фамилия бар. Россия сәламәтлек саклау министрлыгы да 101 очракны раслаган. Табибларны саклану чаралары белән тәэмин итүне сорап махсус петиция язылган. Бу атнада Россия премьеры Михаил Мишустин әлеге мәсьәләне кабат күтәрде. Мы специально предусмотрели дотации из федерального бюджета на приобретение средств индивидуальной защиты. Но тем не менее, по поступающей информации в регионах ситуация с наличием СИЗ в медучреждениях разная. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы белдерүенчә, республикада махсус киемнәр җитәрлек, даими запас бер атналык. Кытлык тумасын өчен республикадагы оешмаларның эшчәнлеген үзгәрттеләр. Әйтик менә КАЗ Химни оешмасы. Монда саклану костюмнарын җитештерү бу чорда 2 тапкырга арткан. Изначально, когда у нас в кратчайшие сроки стояла задача запустить, Кыска вакыт эчендә яңа җитештерү участогын эшләтеп җибәрдек. Моның өчен эш урыннары киңәйде. Өстәмә хезмәткәрләр алдык. Яңа ысуллар ярдәмендә җитештерү артты, тизләнде. Саклану костюмнарын тегү процессын тизәйтү өчен күз алдыгызга китерегез. Менә мондай электргечләр дә зур роль уйный. Күргәнегезчә, булары тегелгән. Моның өчен костюмның замогын ачып, башта бу ягын тегергә кирәк. Аннары соң замокны ябып, каршы якны билгеләргә, шуннан соң кабат замокны ачып, каршы якны тегергә кирәк булган. Әлеге процесс 4-5 минут вакытны ала. Хәзер исә бу 2 секундлык эш электргечләрне ябыштырып кына куялар. На сегодняшний день идет реализация данных изделий. Бүген медицина рөхсәте алган әлеге эшләнмәләрне Татарстанда гына түгел, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка төбәкләрдә дә сатабыз. 2 төрдәге костюмны да үзебез уйлап таптык. Когда только в марте месяце начиналась эпидемия, Мартта эпидемия башлануга федераль компетенция үзәгеннән белгечләр килде. Җитештерелүче костюмнар санын арттыру өчен алар үз киңәшләрен җиткерде. Бу цехта һәр минут саен бер костюм тегелә. Шулай итеп көнгә 400 саклану чарасы җитештерелә. Май башында Рөстәм Миннеханов Татарстандагы барлык медицина хезмәткәрләрен саклану костюмнары белән тиешенчә тәэмин итү бурычын куйган иде. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Татарстан бүген танылган көрәшчесе белән хушлашты. Кичә 43 яшендә Әлмәт спортчысы Ильяс Галимов вафат була. Сабан туйлардан алып дөнья чемпионатларына кадәр алтын медальләр яулап барган көрәшче 2017 елның иң яхшы спортчысы буларак танылган иде. Ильяс Галимов көрәшче дә, хөкемдар да була. Татарстанда гына түгел, бөтен илдә чемпионлыкка ирешә. Әлегә билгеле мәгълүмат буенча спортчыда үпкә ялкынсынуы булган. Төгәл диагнозы тикшерү күрсәтәчәк. Ильяс Галимовны туган нигезендә Шермешән районының Югары Кәминкә авылында җирләделәр. Без башка яңалыклар белән дәвам итәбез. Салават күпере трак комплексында йортлар яңа технология нигезендә салына башлады. Бу хакта бүген Дәүләт трак фонды җитәкчелеге белдерде. Хәзер социаль ипотека программасы нигезендә төзелүче өйләрдә газобетон урынына кирпеч, җылыту катламын яңача урнаштыралар. Бу йортларны никадәр җылырак итәргә мөмкинлек бирәчәк һәм әлегә кайбер кешеләр монда нәрсәдән зарлана. Айзат Шаймарданов белеп кайтты. Когда я вешал гардины,
И в это время почувствовал, как продувается этот воздух. Яңа йортта җил үтә. Бу проблема Салават Күбрәтра комплексында кайбер фатирларда яшәүчеләрнең күптән баш бәласенә үрелде. Фатиры тиз суына һәм җылылык өчен күбрәк түләргә туры килә диләр. Җил үткәннәрне салкыннардан бөтенсен менә көн саен очрашабыз, көн саен сөйләшәбез. Подрядчиклар белән, застройщиклар белән бөтенсен белән бөтен хәл итәбез. Бүгенгә 350 мөрәҗәгать кергән бу Салават күперендә яшәүчеләрнең 3% тәшкил итә. Хәзер әлеге фатирларда җил үтә торган араларны яңача ямыйлар. Герлем дигән материал менә лента изоляционная, ул үзеннән менә шундый жидкий резина сыман материалны. Йорт диварларында җил үтәрлек ара калуны белгечләр беренче йортларның газобетон белән салынуыннан күрә. Ул железобетонный конструкциялар белән сравнивать иткәндә, чагыштырганда, усадканы күбрәк бирә. Шулай итеп безнең кечкенә генә микротрещиналар барлыкка килә дә, квартирага салкын һава керүе мөмкин. Шуңа да хәзер газобетон белән йорт төзүдән баш тартканнар аның урынына силикат кирпич кулланалар. Менә яңа йортлар төзелешендә ул ачык күренеп тора. Яңа технология шуннан гыйбарәт. Димәк, өйләрдә җылы булачак. У нас же здесь не евро отделка, да, такая не повышенная отделка, а социальное жилье. Халыктан кергән мөрәҗәгатьләрне даими рәвештә махсус штаб утырышында карыйлар. Монда түрәләр, төзүчеләр, идарәче компания вәкилләре бүген дә шул составта очраштылар. Дома дают все-таки какую-то усадку. Мы считаем, что здесь есть и проектные ошибки. Йортлардагы кимчелекләрнең башка сәбәпләре дә бар. Бу проектлау һәм төзелеш хаталары, шулай ук сыйфатсыз материаллар куллану очраклары да күзәтелә. Халыкның зары эссез калмый. Яңа төзелүче йортларда алар исәпкә алына. Бүгенгә монда барлыгы 12 000 фатир тапшырылган. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яшел үзәндәге сүтелгән йортлар кемне эш урынсыз калдырыр? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Пилотсыз машинага утыру ул куркынычмы, әллә инде замана таләбеме? Бүген Казанда интеллектуаль транспорт системалары буенча халыкара киңәшмә узды. Аны Рифкат Миңнеханов алып бара. Безнең тормышка йөртүчесез машиналар чоры эләгерме? Илдар Сафиуллин. Тизлекне арттырмыйлар, кагыйдә бозмыйлар, кирәкле урынга тиешле вакытта барып җитәләр. Әле кайчан уна руль артында кешесез йөри торган машиналар фантастика булса, бүген инде ул гадәти күренешкә әверелеп бара. Һәрбер кем машинада йөри, кем җәяү йөри, ничектер үзенчә бу интеллектуаль транспорт системага ничектер бәйләнгән. Дөрестән дә үзегез аңлыйсыз, бүген машиналарда икенче инде аларның икенче фикерләре бу көндә юлларда икенче. Татарстанда пилотсыз йөри торган КАМАЗлар бар, ә Иннополиста шундый таксилар йөри. Тот процесс взаимодействия системы наш. Теләсә кайсы вакытта хезмәт күрсәтәбез. 8 меңнән артык пассажир ташыдык инде. Туры элемтәгә чит ил белгечләре дә кушыла. Бүген көн үзәгендә булган бу мәсьәләләрне без бергәләп хәл итә алабыз. Киңәшләшергә, тәҗрибә уртаклашырга кирәк. Мондый техникага утырган пассажирларга беренче 3 минутта гына психологик яктан сәер тыела. Оннан соң ияләшә ди белгечләр. Немножечко нервничает, как бы что ни произошло, но буквально через 2-3 минуты человек осознает. Вебинарга 200 артык кеше теркәлгән. Чараның асылы цифрлы технологиялар ярдәмендә юллардагы вазгыять белән комплекслы рәвештә идарә итү. Татарстан интеллектуаль транспорт чараларын тормышка ашыру буенча Россиядә алдынгы төбәк. Юлда тән җәрәхәте алучылар, үлем хәлендә калучылар әзерләргә тиеш. Шуның өчен менә бу шундый актуаль сорау. Пилотсыз транспорт чаралары әллә каян күренеп торырга тиеш. Рифкат Миңнеханов аларга Татарстан гербын да куярга тәкъдим итте. Да, на вашей машине только герб Татарстан, что-то я не видел, может появится. Можем обсудить. Сентябрь айында Казанда әлеге тема буенча халыкара дәрәҗәдәге форум узачак. Аның кысаларында фикер алышулар, экскурсиялар һәм башка чаралар булыр дип көтелә. Юлда йөргәндә иң мөһиме дөрес фикерләү, заманча караш һәм иң мөһиме иминлек һәм куркынычсызлык булырга тиеш дип белгечләр. Моның өчен һичшиксез тәҗрибәле кешеләр һәм белгечләр уртага салып сөйләшергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Әмне Татарстанның кибетсез авылларына автолавкалар килеп җитсен өчен машиналарның рессорларын көчәйтергә туры килгән. Бүген авыл хуҗалыгы министрлыгы районнарга шундый 7 яңа кибет машина тапшырды. Алар президент программасы ярдәмендә сатып алынган һәм Сарман, Чүпрәле, Әлки, Балык бистәсе Аксубайга юл тотачак.
Если раньше у нас стояла здесь Ларри витрина, то мы сейчас сделали как единая столешница. Шуңа өстәп фургон ішіне генератор, шкаф купе сыман суытқыш, кул юу урыны күшкән. Заманча жиһазландырылган 7 машина Татарстан районнарына китә. Булар барысы да президент программасы ярдәмендә эшләнә. Автолавкалар бәясенең 70% республика бюджетыннан. Шүпрәле районына китүче әлеге машина 4 авылны азык-төлек белән тәэмин итәчәк. Безнең автолавкалар инде любой пенсионерның да иенә китереп бирергә возможность бар. Шуның белән халык бик рәхмәтле. Ә менә Аксубай районына тәүге машина кайта. Аны 23 торак пунктта зарыгып көтәләр. Это мечта. Моны халык бик көтте инде. Безнең районның күп кенә торак пунктларында сәүдә нукталары юк. Техникабыз да иске. Моңарчы эшләп килгән 106 автолавка Татарстанның 900-гә якын авылына хезмәт күрсәтә, ә пандемия вакытында аларның саны 1300-гә җитә. Яңа машиналар техник яктан да үзгә. Быел ресторларын ныгыттык. Аның проходимость, аның вездеходлар, аның инде сатып алучыга условияларын уңайлырак иттек. Автолавкалар гына түгел, цифрлаштырылган авыл проекты буенча Татарстанның бер районында менә бу җиңел машинада йөриячәк. Авыл халкы кирәк ярагын онлайн заказ итә алачак һәм бу товарларны аларның өйләренә үк китереп бирәчәкләр. Быел программаны тормышка ашыру өчен 28 миллион сум акча бүленә, ә бу 30лап яңа машина дигән сүз. Позволяет решать эти задачи. Я считаю, что это во благо тех людей, которые живут на селе. Эти автомобили нужно использовать, максимально использовать. Бу автомобильләрнең булган кадәр файдасын күрү зарур. Бер генә төбәктә дә мондый дәүләт ярдәме юк. Сүз автолавкалар турында гына түгел, бездә әле модульле сәүдә объектлары, кибетләр бар. Соңгы 3 айны гына да һәрбер сәүдә итү машинасы атнага 5 тапкыр ерак авылларга юл тоткан. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Шәһәр халкы ризык сатып алырга авылга кайтмый, димәк фермерлар үзләре килә. Казан үзәгендә фермерлар өчен махсус социаль кибет ачылды. Бу проект авторларының максаты Казан халкын һәм кунакларны җирле продукция белән таныштыру, ә фермерларга үз товарларын турыдан-туры сату мөмкинлеген бирү. Бу проектны авыл хуҗалыгы министрлыгы да хуплап чыккан. Үзенчәлекле проект турында Фәйрүзә Мәҗитова. Условия, на которых мы здесь работаем, для нас очень выгодны. Нам очень удобно работать здесь. Кама Тамагы районында француз технологиясе буенча сыр җитештерүче Алмаз Насыров хәзер үз товарын монда сатарга куйган. Моңарчы зур кибетләр дә сата, тик алар товарның сыйфатына кагылышлы таләпләрне үтәмәгән. Шуңа алар белән килешүне үзе. Мондагы шартлар кызыктырган. Бу кибеткә без үз бәяләребезне куябыз. Башка кибетләрдә андай бәяләр юк. Бу яңа проект әлегә тәҗрибә рәвешендә генә эшли. Сыр, ит, сөт ризыклары да булачак диләр. Татарстан фермерлары нәрсә җитештерсә, шулар тәкъдим ителә. Алар үз товарларын таныта, сатып алучылар сыйфатлы ризыкка тиенә дигән сүз. Бу кибеттә аны алучыларга ни файда дияр кайберәүләр. Аларга бирәбез монда полкалар, и фермерлар үзләре куялар шундый бәя нинди уйлыйлар үзләре. Чөнки фермерларга бүгенге көнгә бик авыр чыгарга рынокка сату кимеде, шуңа күрә сатырга бик кыенрак бу вакытта. Аренда хакы да түләтмиләр, бары товарның хәләл булуы шарт. Хуҗалар үзләре үрдәк ите җитештерә. Монда үрдәктән эшләнгән продуктларның нинди генә төре юк. Әйтик, коклаган үрдәк, казылыклар, сосискалар, хәтта майы да аерым сатыла. Ә бәяләре нәкъ авылдагыча фермерлар үзләре куя. Бу кибеттәге бәяләрне Агропромпарктагы бәя белән чагыштырдык. Үрдәкнең 1 килосы монда 50 сумга очсызрак, ә сарык ите киресенчә кыйммәтрәк. Анда да монда да фермерлар продукциясе. Тик кибет туристлык маршрутына да кергән. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Балык кына димә. Мы ее кормим каждые 4 часа. Они нас уже узнают. Ничек итеп Леногорскида яшәүчеләр экофорель үрчетә һәм ни өчен ул шул дәрәҗәдә популяр? Филүзә Хәмидуллина. Тарихи үзәктә заманча үзгәреш. Мин аларны шушында алып киләм һәм Татар мөхитен күрсәтәм аларга. Быел Кабан күле яр буе ничек үзгәрүе турында Илгиз Шәкуров. 100 еллыкка 25 медаль. Бүген Татарстан халыклар дуслыгы йортында автономия һәм диаспора җитәкчеләренә истәлекле бүләк тапшырдылар. Тасырның 100 еллыгы уңайнан медаль белән төрле милләт вәкилләрен Дәүләт Советы һәм Халыклар Ассамблеясы Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүләкләде. Ул әлеге датаның Татарстанда яшәүче һәр милләт өчен никадәр әһәмиятле икәнен ассызыклый. Республиканың үсеше күмәк хезмәт нәтиҗәсе. Хәзер бездәге Халыклар Ассамблеясы 240 милли мәдәни иҗтимагый берләшмәне үз иченә ала. Татарстанда 19 ассамблея вәкиллеге һәм 12 милләтләр дуслыгы йорты эшләп килә. Кто-то больше, кто-то меньше, но все мы
вот единой командой вносим огромный вклад в мир, в согласие и в жизнь нашей республики. Biz Tatarstanda bek motor yaşayız. Bizden halk Tatarlardı bek yarata. Biz dilleriz okşap gelgen. Ерок барасы да юк арзанда. Татарстанның туризм буенча дәүләт комитеты шундый мөмкинлек тәкъдим итә. Республикада ял көннәрендә 1001 күңелләшү чарасы программасы эшли башлады. Ул чикләүләр кысаларында да вакытны файдалы итеп уздырырга мөмкинлек бирә. Это бывший хирургический корпус старой Елабужской земской больницы. Элек экскурсиялы барган вакытта медицина киемнәрен генә кия торган булсалар, хәзер битлек перчаткалары да бар. Тулы комплект. Алабугага сәяхәт нәкъ менә шушыннан танылган психиатр Владимир Бехтерев исемендәге Иез медицинасы музееннан башлана. Химики также всегда стремились познать секрет вечной молодости и изобретали всевозможные эликсиры красоты. Археология казылмалары Болгар ханлыгы сугышчысы тарихи экспонатлар. Монысы Алабуга шәһәре музее. Здесь колокола можно не только увидеть, но и услышать. Буларның барысында бүген журналистлар бәяләде. Я считаю, что это предложение... Бу тәкъдим нәкъ менә хәзер күңелсезләнеп утыручылар өчен. Пандемия чорында без барыбыз да чыннан да чыгып йөрүләрне сагындык. Чикләр ябык, күрше төбәкләргә барып булмый, үзебез өчен туган ягыбызны ачар вакыт. Я в Елабуге вообще на самом деле второй раз уже. Мин Алабугада икенче тапкыр бу шушындый гади булмаган чорда Татарстан халкы өчен ниндидер яңа җирләр белән танышу мөмкинлеге. Чыннан да проект максатларының берсе җәен халыкка күңел ачу мөмкинлеге булдыру. Шулай ук җирле туризмны популярлаштыруда. Беренче этапта программага 4 шәһәр кергән: Чистай, Камытамагы, Болгар һәм Алабуга. Елабуга общепризнанный. Алабуга Татарстанда гына түгел, Россиядә дә билгеле туризм үзәге. Шуңа мондагы матурлык, тарихи, мәдәни мирас, 1000 еллык шәһәр халыкта кызыксыну уята алырлык урын дип саныйм. Барлык маршрутлар өчен 2 көндек программа төзелгән. Юллама алу нечкәлекләрен Визит Татарстан сайтыннан карарга мөмкин. Алабуга телевидениесе ярдәме белән Рани Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Туристларга тагын бер барыр урын бар. Форель, ягъни киркә балыгы үрчетүче үрчетүне күзәтергә мөмкин. Моның белән хәзер Лениногорск районында яшәүче Әтиле уллы Намазовлар гаиләсе шөгыльләнә. Елына 12 тонна балык, тагын 50 мең маймыш. Эшне җәелдергә дәүләт гранты ярдәм итә. 3 миллион сумны кеше һәм урта эшкуарлыкны үстерү илкүләм проекты буенча алалар. Республиканың бу ягында форельгә сорау бармы? Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Мы ее кормим каждые 4 часа. И они нас уже узнают. Затлы балыкны карау да үстерү дә мәшәкатьле ди яшь фермер Руслан Ефремов. Сәгатьләп ашаталар, суның температурасы да даими 13 градус. Бу етмәдә ярты тонна форель, ерткыч балыкларга азыкны чит илдән тонналап кайтарталар. Форели необходимо большое количество проточной воды. Бик четерекле балык ул форель, аңа агым су булу шарт. Бу балык җыелып торган җылы суда яши алмый, бары тик салкында гына. 3 бассейн, ятмәле берничә читлек улдык үрчетү цехы. Бу Татарстанда күпләп киркә балыгы үрчетүче бердән-бер гаилә фермасы. Елына 12 тонна форель. Аны 1 ел элек Җайхун Намазов улы белән төзи. Каждый бассейн у нас построен по своей технологии. Бер бассейнны без аерым технология белән төзедек. Төрле вариантларны эшләп карадык. Форель өчен иң кулайын таптык. Шишмә суы бассейнга агып утыра. Форель тау балыгы, аның өчен температураның 13 градус булуы һәм судагы кислород күләме мөһим. Мондай сулыкны Казан эшмәкәрләре биредә Лениногорск районында эзләп таба. Шишмә суы төрле урыннардан бассейнга агып утыра. Мондай сулык кәркә балыгы өчен иң кулайы ди фермерлар. Мальков мы кормим 16 раз в сутки. Биредә маймышлар яши. Быелгы язда улдык цехы ачканнар. Эксперимент рәвештә 50 мең улдыктан маймыш чыгарганнар. Алар киләсе көзгә 2 килолы балык булып үсәчәк. Махсус җиһазларны 3 миллион сумлык дәүләт грантына була алганнар. 50 тысяч икринок даст в дальнейшем через... Киләчәктә бу 50 мең улдык, 50 тонна балык булачак. Тагын да күбрәк чыгара алабыз. Бу цех 80 мең маймышка исәпләнгән. Лениногорск форели белән инде чит төбәкләр дә кызыксына башлаган. Елына 100 тонна балык үрчетеп сатарга хыялланалар. Балык ризыгы җитештерү цехы ачарга һәм туристик үзәк булдырырга да исәп бар ди фермерлар. Табигать кочагында урнашкан бу урынга туристлар килә башлаган инде. Лениногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Форели юк-югын әмә үз балыклары, сокландыргыч кышлары, үзенчәлекле үсемлекләре бар. Казанда Кабан күленең яңартылган яр буена ачтылар. Бу аның икенче чираты. Мондагы төзекләндерү эшләре Татарстанның җәмәгать урыннарын үстерү программасы буенча башкарылган. Үзгәрешләрне сезгә күрсәтер өчен Кабан буена Илгиз Шәкуров юл тотты. Казан үзәгендә урнашкан Кабан күле яр буен кем генә белми икән. Бер якта легендар Камал театры, икенче якта иске татар бистәсе бу шәһәрнең чыннан да истәлекле урыны. Төзекләндерү эшләреннән соң хәзер биредә тагын да күңеллерәк. Биредә нәрсәләр үзгәргән? Хәзер бергәләп ачыкларбыз.
Яр буенда үзгәрешләр анда аяк басу белән сизелә. Мәйдан хәзер 3 төп өлешкә: җәяүлеләр, велосипедчылар һәм машиналар өчен бүленгән. Юка һәм шомырт агачлары, йөзләгән чәчәк утыртылган. Аккош йорты, йөзмә сәхнә, балалар мәйданчыгы. Биредә барлыкка килгән яңа әйберләр турында менә шундый юл күрсәткечләр сөйләп тора. Ул 3 телдә: татар, рус һәм инглиз телләрендә язылган. Димәк, нинди милләт кешесе һәм каян килүенә карамастан, биредә берәү дә адашып йөрмәячәк. Ширата, монда шундый иркенлек, бик матур күл. Көн сайын һава суларга килдек. Гомумән, Казан безгә бик ошады. Инде, чиста, матур. Дорожка появилась. Шит җирләрдән килгән халык та, мәсәлән, мин аларны шушында алып киләм һәм татар мөхитен күрсәтәм. Казанлыларның үз тәкъдимнәре дә бар. Элек утыргычлар бар иде, хәзер алар юк. Минемчә, алар олы яшьтәге кешеләр өчен кирәк. Гадәттә халык үрдәкләр ашата торган урында хәзер кафе һәм кибетләр булачак. Яр буендагы үзгәрешләр канатлы дусларыбызны да читләтеп узмаган. Ә менә Кабан күлендә яшәүче аккошлар тиздән үй туен билгеләп үтәчәк. Алар өчен махсус менә шундый йорт төзеп куйганнар. Димәк, аккошларның хәзер Казан үсәгендә үз фатирлары бар. Яр буеның бер кашанда тынып торганы юк. Мәсәлән, бу көннәрдә биредә ачык һавада менә шундый күргәзмә ачылган. Әлеге картиналар 20нче гасыр башында иске татар бистәсендә яшәгән кешеләргә багышланган. Булак арты республикасы дип аталган бу күргәзмәнең авторы Казан рәссамы Нияз Хаҗи Әхмәтов. Ачык һавадагы рәсемнәрне җәй азагына кадәр күрергә мөмкин булачак. Урамда ниһаять җәй, барыбызның да каядыр барасы, нәрсәдер эшлисе килә. Ә Кабан күлендәге яр буе моның өчен менә дигән урын. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Аның исемендәге укулар 20 елдан артык үткәрелә, тик туган йортыгына җимерек хәлдә. Себердәге бөек татар шагыйре Булат Сөләйманов турындагы материалны иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Дуслар, барыгызны да ТССРның 100 еллыгына багышланган марафонда катнашырга чакырабыз. Үз Instagram аккаунтыгызга «Шаян ТССР 100» хэштегын куеп, республикабызга багышлап шигырь яки җыр башкарган видеогызны урнаштырыгыз. Иң яхшыларны безнең Instagramда һәм Шаян ТВ каналында күрсәтәчәкбез. Татар-информ. Мәгълүмат мәйданында 30 ел. Татарстан һәм татар сулышы. Катарактны җиңеп була. Мин офтальмохирург Рөстәм Тәлдәев сезне Эксклюзив Плюс клиникасында көтәм. Килегез, булышарбыз. Эксклюзив Плюс офтальмологиясы 279-70-70. Автоцентр марка Nissan заявляет: возвращаем цены прошлого года. Выгода до 250 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4 пятерки 3 единицы. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. КПК «Агрорусь». Здесь ваши сбережения растут по счетам до 9,9% годовых. Можно все проценты сразу. 550-82. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Daniel Master компаниясе барлык саклык чараларын исәптә тотып, элекеге тәртиптә эшли. Шуңа күрә кухня яисә шкаф купыга заказ биреп, үзегезне бүгеннән үк яңа җиһаз белән сөендерегез. Толырак мәгълүмат 2-167-166 телефоны буенча сезнең турда кайгыртучанлык белдереп, Daniel Master. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта шавышта болытлы һава, 22 градуска кадәр җылы. Республикабызда урыны белән яшенле яңгыр явачак, яшен вакытында көчле җил. Ә менә температура тагын 1 градуска күтәрелә. Татарстанның кайбер районнарында 28 градуска җитә. Төньяк-көнчыгышта 20 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә-Мензеләйскында яңгыр болыты урап үтми. Температура +21 градус. Антициклон тәэсирендә киләсе атнада тагын да җыл булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җилкән-чыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә бераз яңгыр яву көтелә. Температура үзгәрми. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта көн болытлы һәм яңгырлы булачак.
Һәр көн яхшы була алмый, ә менә һәр көнне яхшылык белән тулыландыру мөһим ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм bunlar белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Озка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Казанда явым-төшемнәр көтелми. 25 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 67%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.